Танышларым бар еді, теге дүния мәсьәләсе белән бик җиңел аралаша торган. Бүгенге көндә минемчә яңа милләт барлыкка килде. Ул татар балалары дип атала. Аларның исемнәре татар исемнәре, аларның татар фамилиялары, аларның әти-әниләре, әбиләре, бабалары татар булган. Ләкин алар бүгенге көндә татар түгел. Татарча бер сүз аңламыйлар, алар татарча сөйләшмиләр, алар татарча укымыйлар. Аларны бернәрсә дә гаепләп булмый. Иман ягыннан күбесе яхшы кешеләр, шул кешеләр театрга киләләр дә үз милләте белән театр аша таныша башлыйлар. Үзләрен татар итеп таный башлыйлар. Шуңа күрә театрга бүгенге көндә бик зур игътибар булырга тиеш. Кеше үз милләтенә кайтырга тиеш, чөнки бик көчле нәрсә бар, генетика дигән. Кайчандыр безнең нәсел бик дини булган. Советлар Союзы чорында безнең нәселдә дин дигән нәрсә күпмедер рәвештә тынып калган. Менә минем балалар дингә кире кайттылар үзләре. Үз теләкләре белән. Әлбәттә инде алар телне дә беләләр, әдәбиятны да, сәнгатьне дә. Менә милләткә кайту да шулай менә минемчә генетика аша.